Алдагы кытлау сәламебез Николаевка районы Әхмәтле авылына юллана. Бүген үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Ахметов Назиф Ахметшакурович каршылый. Антылмаслык гомер бәйрәме белән шын күңелдән аны тормыш иптәше Суфия, уллары Руслан һәм Илгиз, киленнәре Фатыма һәм Гөлнара, оныклары Реналь һәм Алия, кода-кодагылары котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Әти-әниләребез һәр кайсыбыз өчен дә иң кадерле кешеләр. Яраткан әтиебез Назиф Ахметшакурович безнең өчен иң якын, иң газиз, иң хөрмәтле кеше ул. Вакыт сиздерми генә үтә дә китә икән. Көннәрдән айлар, айлардан еллар барлыкка килә. Һәм менә күз ачып йомганчы 70 ел узып, безнең әтиебез юбилеен билгеләп үтә. Әти-әнисе аңарда хезмәтне ярату, кешеләрне хөрмәт итү, тирә-юньдәгеләргә ярдәм кулы суза белү кебек күркәм сыйфатлар тәрбияләгәннәр. Башкаларның яхшы якларын күрү кешенең иң күркәм сыйфаты менә шул инде, ди халык гыйбарәсе. Әтиебезгә әлеге сыйфат ата-анасы тарафыннан иңдерелгән. Без уллары туган көнебездән бирле әти-әниебезнең игътибарын һәм мәхәббәтен тоеп яшибез. Әтиебез безнең өчен һәр вакыт һәм бөтен яктан да үрнәк булды. Аның күзләрендә һәр чак нур балкый. Ул ниндидер яңалыкка, яхшылыкка омтыла, тормышны уңай якка үзгәртергә тырыша. Газиз кешебез белән утырып сөйләшәсе генә килеп тора. Ул кешенең шатлыгын да, борчуларын да уртаклашырга, яхшы, ягымлы сүзен әйтергә, кулыннан килгән кадәр ярдәм күрсәтергә һәр вакытта да әзер. Хезмәт сөешчәнлек, һәр вакыт алга барырга омтылу һәм шөкер ана кылып яшәү аңа тормыш юлында зур уңышларга ирешү мөмкинлеге биргән. Безнең әтиебез гаҗәеп дәрәҗәдә көчле, нык ихтиярлы, киләчәккә өмет, ышаныч белән караучы һәм һәр нәрсәгә дә чын ихластан сөенә белүче кеше. Шуңа күрә ул теләсә кем белән тиз арада уртак тел таба, безне дә нәкъ шундый булырга өйрәтте. Хәзер аның оныклары үсеп җиттеләр инде. Ул аларны һәр вакыт шатланып каршы ала. Әтиебез гаҗәеп кунакчыл һәм киң күңелле дә. Ул һәр кешене колач җәеп, елмаеп каршылый. Иң мөһиме кешеләр арасындагы дуслык мөнәсәбәтләрен югары бәяли. Без әтиебез һәм бабабыз белән чиксез горурланабыз. Ул безнең өчен бар яктан да үрнәк. Безнең өчен куйган тырышлыкларын, кайгыртучанлыгың өчен барыбыз да бик рәхмәтлебез. Алдагы көннәрдә дә һәр туган көнгә сөенеп, балаларың, оныкларыңны колач җәеп каршы алып, әни белән тигезлектә куанып гомер итәргә язсын. Иң кадерле, якын кешебез, рәхмәтебез барсын җыр булып, туган өйнең ачык ишегеннән бәхет керсен бары ургылып. Матур итеп яшисең син җирдә, үрнәк бит син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә амин диеп торсын фәрештә. Рәхмәт әткәй, рәхмәт барсы өчен дә. Без бәхетле синең яныңда. Син һәр вакыт безгә ныклы терәк, тормыш ямьле тик син барында. Хөрмәтле Назиф Ахметшакурович, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
Байларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте бүләк булсын, әле бу җырыбыз оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышы